Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән кабачкидан тауык ите белән бик тәмле бер ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә суган, кабачки, ташкабак дип әйтәбез инде без аны, сөт кирәк булыр, тауык ите, әз генә он, йомырка, яшел тәмләткечләр, тоз һәм борыш һәм инде теләк. Эшебезне иң беренче иттереп суганнан башлап җибәрәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Суганны шулай ваклап турыйбыз. Табага әз генә сыек май салып җибәрәбез. Без тауык ите белән суганны кыздырып алырбыз. Тауык итен без озынчалап, ничек турасагыз да ярый. Вагырак кына турарга кирәк. Ит тарткыч аша чыгарып кыздырсагыз да ярый. Суган янына шулай сарымсак салып җибәрәбез. Һәм инде тураган итне суган өстенә салып бергә кыздырабыз. Тоз һәм борыш сибеп җибәрәбез. Менә безнең шулай эшлегебез әзер булды. Мин газны сүндердем. Хәзер инде безгә кабачки кирәк булыр. Кабачкины ире угыштан уабыз. Без аңа 2 йомырка истибез. Тоз истибез. Бер-ике кашык сыек май салабыз. Бер 100 грамм сөт салабыз. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Кыймактан куйрак булган без камыр изәбез. Табага инде без май салырбыз. Ала бирсә хәзер кабызып җибәрик әле табаны. Әзер камырны белән кебек без аны хәзер табага җәябез. Бераз шулай кыздырабыз. Һәм анда әзер фаршыбызны ярты ягына гына салабыз. Һәм ярты ягы белән без әйләндереп каплыйбыз. Һәм ике ягында әйбәтләп кыздырабыз. Без инде аны табанга шулай каймак белән дә бирәлә алабыз. Менә хөрмәтле тамашачылар, шундый тәмле безнең ризыгыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Һәрберегезгә дә исәнлек, саулык, матур тормышлар телим. Гаиләгез белән шундый тәмле ризыкларны пешереп, ашап, матур иттереп яшәргә Ходай насыйп итсен.